Сәлам, сәлам. Энекәш, син артистмы? Мин артист түгел, мин каратист. Каратист? Әйдә бар, энекәш, берәр җүнлерәк эшкә урнаш, бар, кит миңа, миңа каратистлар кирәк түгел. Миңа артистлар кирәк, артистлар. 15 банкет бар бу атнада, 15 банкет. Ә җырчылар юк, ник бер биюче булсын, ник бер әйбер булсын. Керегез. Исәнмесез. Исәнмесез. Дури маркетма? Да, да, да. Ай, без җиргә эләккәнмен, дураклар маркеты. Ха. Так, сезгә артист кирәкме? Энекәш, безгә артист бик кирәк, бик кирәк. Кабул итеп алыгыз, мин артист. Артист? Артистларның артисты. Исемегез, исемегез. Ә пока исем бирмәделәр әле, пока үзешчән тегеләй болай туда-сюда тролливали. Бирегез, бирегез, безнең белән эшли башласаң, энекәш, бөтен исемне дә бирегез. Менә, менә инструмент тагып йөрисез икән. Кайда? Ник менә бит алдыгызда асылып тора. Бу инструмент түгел, бу баян. Бу музыка. Музыка? Ну, энекәш, музыка булгач, менә бездә банкет алдыннан кунаклар җыелган вакытта классик музыка уйнап торырга кирәк. Любой классиканы уйныйм. Була что ли? Конечно, копейкадан семеркага кадәр любой классиканы уйнап бирәбез. Сергей Рахманинов. 32 симфония. 6 куплет. 3 юл. 4 сүз. Эй! Эй! Ау. Син уйный белмисеңме әллә? Ха, юк. Ник нәрсәгә тотып йөрисең аны алайса? Ә, матур, монда алтын, монда көмеш, монда кара ялтыр келдер килеп тора. Энекәш, матурлыкка тотып йөрмиләр. Бир миңа, мин уйныйм. Сез уйный беләсезмени? Конечно. Давай хәзер менә әйме, мин уйныйм, син җырлыйсың. О, вообще әйбәт, вообще әйбәт. Бу ни дигән? Репертуар бармы? Репертуар менә монда. Менә моннан чыга. Аннан чыккач әйбәт, энекәш. Ярар, менә классик музыка уйнарга симфоник оркестрын җибәрербез. Ну менә, иртәгә бер зур гына бер бәйрәмгә барасы бар, энекәш. Гали Әхмәтовлар гаиләсенә. Так. Анда бәби туган. Бәби? Ие, бәби ашына берәр җыр кирәк, энекәш. Му дигән җырым бар. Нинди? Бишек турында. Тал бишек, что ли? Да-да-да. Әйбәт җыр, давай, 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 давай. Бездә бишек, әллә ничек, тишек итеп үрелгән. Кибетләрдән алып кайтып, эленә өй түренә. Ничек еламасын бала, еладым инде мин дә, тишегеннән килеп төштем, сизелмимени. Бердән. Разве яңа туган балага мондый җыр җырлыйлар? Миңа җырладылар бит әле. Менә шуннан соң глюклар калды, җыелып бетеп булмый. Күренеп тора, күренеп тора. Энекәш, мондый җыр белән син яңа туган бала янына җибәреп булмый. Но, но, энекәш, менә безнең бик күп заказлар туйлардан. Туйлар менә дүртшәр туй эшлибез атнасы, энекәш. Туйлар минем конек. Конек, конек горбунок дигән. Тыгыдык, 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 тыгыдык. Җыр, җыр туйга җыр. Мин туйны хыянәт дигән җырдан башлыйм. Кем туйны хыянәт дигән җырдан башлый инде? Мин башлыйм да сразу туйны бетереп тә куям. Мин рекордсмен кыска туйлар уздыру буенча. Нормальный җыр кирәк. Нормальный. Давай. Кияү белән кияүнең хатынының әтисе арасында булган җылы мөнәсәбәтләр. В общем, бабай белән кияү турында. Дуслык. Дуслык. Гаиләләр гөрләшеп яши, бөтен эшләр җайлана. Яшәрсең син гел дус булып, хе-хей, ярты алсаң бабайга, пам-пам. Нинди ярты? Ну, бабайга 0,5, тещага литр. Ничә? Ну, теща белән һәрвакытта да җылы мөнәсәбәт тотарга кирәк. Энекәш, мондый җыр белән туйга разве баралар? Туй бит инде ул яшьләрнең үз гомерендә бер генә килә торган бәйрәме. Энекәш, ничек инде аны янында ярты һәм Аерылмагыз. Аерылмагыз. Классика. Ретро. Ретро. Ага. Уйна. Давай. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре. Канатларны кайра ул алимент фәләннәре. Нинди алимент турында җырлыйсың, эй? 3860 сум. Ничә? Шәү. Өч балага алимент түлисең, что ли? Әле дүртенчесе белми. Ну, Лекаш, болай булмый бит, болай булмый. Ну, ярар, өскәрәк менеп карыйбыз сиңа, өскәрәк. Начальствога барасы бар, Лекаш, начальствога. Менә икенче атнага авыл хуҗалыгы министрының юбилеенда эшлисе бар, Лекаш. Лекаш, бик серьезный мероприятие, бик серьезный мероприятие, аңладыңмы? Бик серьезный мероприятиегә бик серьезный җырым бар. Нинди? Сыерлар турында. Сыерлар? Ну, авыл хуҗалыгы сыерлар алар бәйләнгән бит инде. Да, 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 давай, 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 давай. Синең өчен генә сыер савам менә, исемеңне язам сөт белән. Ну, дальше анда җүнле сүз юк имеш, шуңа күрә әйдә кушымтага гына кереп китик сразу. Мин белмәдем әле шушы гомер яшәп, койрыгыннан тарткач сыер типкәнен пам-пам. Нинди сыер типкән? Ул зур инде теге койрыклы икемегез. Энекәш, разве министр янында мондый җыр җырлыйлар? Министр бит ул, министр кем сыер типкән дип җырласын яны яны барып. Министрлар нәрсә ярата? Нәрсә? Ат. Ну, атта йөрергә, ат итен ашарга, ат сөтен эчәргә. Ат турында җыр бар. Ат турында җыр. Серьезный җыр. Озак торды атым чапмады. Чөнки аны трактор таптады. Нинди трактор? Гусеницалар дигән, дыты дигән. Ник шуннан нәрсә? 332 колбаса чыкты малай. Бер аттанмы? Зур аты юк. Зур ат, энекәш, менә үзең эшкә алыгыз дип килдек, үзең бер җүнле җыр җырламадың. Давай бер хотя бы нормальный бер җыр җырлап күрсәтә аласыңмы? Килгән килгән, ә? Классика. Классика. Сәйдәшев. Сәйдәшев? Салих Сәйдәшев. Нинди җыр? Урман турындагы җыр. Урман. Давай, давай. Давай, тон бир. Кара Просто урманы зур, шуңа сузам. Урман бар иде монда кичә, бүген сукалап кисеп агачларны сатып акча эшләп бетергәннәр хайваннар. Слушай, сиңа поп булырга кирәк, поп. Во имя Отца и Сына. Жиза. Нинди во имя Отца и Сына? Бисмиллаңны әйт. Көннәти, көннәти, көндез тимә, төннәти, атакана, ватакана, саулык, сәламәтлек бир Ходай Тәгалә. Амин. Булдымы? Алда. Хотя бы шигырь өйрәттеләрме сиңа бала чагыңда? Шикарный шигырем бар. Жизни турында. Жизни? Жизни турында. Ну давай туйда хотя бы шуны сөйләрсең, давай. Сезнең жизни, жизни менә. Безнең жизни, жизни ул. Безнең жизнинең гулять иткәнен апа нифига ла сизми ул. О, күрә, күрә. Менә халыкка нәрсә кирәк? Халыкка кирәктер. Ну бит моны жизни ишетсә, сине жизни бәреп үтерә. Ха, үтермәде бит әле. Һаман тота алмый. Ну, никәш хотя бы шигырь әйбәтнеме соң инде, белмим инде теге бер. Ну, давай, давай, давай. Бер лирический бер шигырем бар. Җылатамы? Мой прям. Тау башында бер кыз басып тора. Җил күтәрә аның итәген. Всё. Бас әле станокка, станнар станда. Бас әле станокка, станнар станда. Монсы нинди җыр тагын? Монысы ассимиляторларга багышланган җыр. Үгезләр турында. Нинди үгез? Ну, бас, үгез, давай. Энекәш, үгез турында җырлап йөрергә кирәк түгел хәзерге вакытта, менә патриотик җырлар җырлар кирәк. Өсте үгез, сыер җыен вакыты якыннан санкцияләр кертәр. Күрәсеңме син, син монда калма бисталт бер нинди җырлар җырлыйсың, ни министрга җырлый Нәрсә эзлисең син анда? Нәрсә эзлисең минем носкида? Нәрсә эзлисең? Даруынны кап, даруынны кап. Һа, монысы сиңа. Антисанкционный бер җырым бар. Антисанкционный җыр бар. Синең тешләрең чыкты әле генә. Әлегә куйдың ич. Барак Обамага багышланган бер җыр бар. Обама? Обамага. Давай. Кара аны, кара малай, карама Путинга, аллай, аты бәреп үтерәм. Менә шундый кыска гына җыр. Ну бит моны Обама аңламый. Зато Путин аңлый. Да, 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 да. Юк, Обама аңлый торган бер җыр бар минем. Английский мени? Американский. Английскийдер бәлки? Юк, мин английча белмим, мин американча гына беләм. Only you. Beş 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 beş. Only you. Beş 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 beş. Нинди пеш-пеш? Сөннәтче бабайларга багышланган җыр, аңламыйсың что ли? Театрыбызның ике киек капчыгы Фәрит Галиев һәм Әмри Хәбриев. Әмри һәм Фәрит. Алыгыз инде мине. Алмыйм мин сине. Әйдәгез инде. Иң Мин агай. супер артист, әйдә алыгыз. Пока.